Сәлем, эфирда яшьлек тавышы һәм мин Зөлфия Гыйльметдинова. Иҗат кешеләре өчен илһам сүзе аерым бер әһәмияткә ия. Яңа сулыш бирүче һәм иҗатта ярдәм итүче нәкъ илһам сүзе турында без бүген сөйләшергә булдык. Җырчыларыбызны яңа җырлар иҗат итүгә нәрсә этәрә, нәрсә илһамландыра? Хәзер барысын да ачыклыйбыз. Чираттагы җырчыбызны без бүген хит парадыбыздан озатабыз һәм яңа клиплар белән янәдән биредә көтеп калабыз. Уртак бәхет, уртак байлыгыбыз, күптән көткән бәхет җимеше. Әти-әни булу шатлыгыннан дулкынлана йөрәк тибеше. Яңа премьера, яңа сулыш, рәхәтләнеп карыйбыз. Сихрләре, серле күзләре. Кылагымда ишетелә назлы сүзләрең. Мин бәхетле синең белән бергә чагында. Гөмерлеккә булшы янымда. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирең. Гөмерлеккә ярына булып каласы ирең. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирең. Гөмерлеккә ярына булып каласы ирең. Синең янда күңелкәем мәхәббәт сизәр. Йөрәкәем, сине тибә. Bir қолыңда әйдә җаным атлыгыл бергә. Минем генә сөйгән ярым булшы бергә. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирең. Гөмерлеккә ярым булып каласы ирең. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирең. Гөмерлеккә ярым булып каласы ирең. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирең. Гөмерлеккә ярым булып каласы ирең. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирең. Гөмерлеккә ярым булып каласы ирең. Гөмерлеккә ярым булып каласы ирең. Каласы ирең. Тагын бер моңлы җырчыбызга килеп җиттек. Ул бүген зур уңышларга ирешә. Димәк, ул безнең алкышларга лаек. Озак сүз тормыйм, клибын исегезгә төшерәм.
Yanlarına big yaşkına kilsem de min ayırsa da sine minnen iki adım bulmay atla jir astına üze yırak bizning ara üze yakın iki adım bulmay atla jir astına üze yırak bizning ara üze yakın iki adım ayıra bizni iki adım birgene kat işler idim senin davşın sığılıp yalıyım iştesin mi min yanında ara yakın emma yırak yok cevabın sığılıp yalıyım iştesin mi min yanında ara yakın emma yırak yok cevabın aramızda yırak tügel iki adım oraları iki dünya iki adım gittin yere mengelikке ara yakın düzme yürek sağın uğan iki adım gittin yere mengelikке ara yakın düzme yürek sağın uğan ara yakın düzme yürek sağın uğan Алдағы жыршыбызны мәхәббәт илһамландыра, чөнки ул канатландыра һәм яшәргә көч бирә. Дөньяның һәрбер көне мөгъҗизага ышандыра һәм изге гамәлләргә өтерә ди ул. Экраннарыбыз түрендә Газинур Халимов. Hiçkine de isten çıkmay Jaygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Jaygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Şu avul kişleri Yürür idim uğramında Dalyan garmon oynatıp Yoklap yatkan avılımının Yaşın kartın uyatıp
Jäygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Jäygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Devgi yarım kure kalasam Aşar idim yüreğim Uyanıma olup nazılap Birer idim bülegim Jäygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Jäygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Düşsem eğer su boyuna Gülge kormak salırmın Yıllar yuğan sabı şakının Belki izin tabarmın Jäygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Jäygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Jäygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Jäygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini şu avul kişleri Alдағы басқышта Динар Зиянгиров урнаша. Аны тормыш һәм аның вакыйгалары, мәхәббәт һәм хыяллар, сәяхәт һәм яңа белем илһамландыра. Афәрин, безгә бары тик уңышлар теләп, Динарны бирегә чакырасы кала. Koyarak bizni ara Sular aga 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 Agamı su
Biri de Aygül Zaynullina. Onun ilham çıganığı ol Jey. Ең құяшлы, ешіл һәм жылы ел фасылы. Жайын мұңайып ұтырырға, шит уйлар білән баш қатырырға вақыт юк ди ул. Жыршыбыз үзе дә құяш сыман гел елмайып, яхшы кәйф сәбәпчесе булып тора. Без аңа лаеклы урынны тапшырабыз һәм клибын карыйбыз. Оксана Мөхәммәдиеваны иҗат кешесе буларак беренче чиратта бу матур дөнья илһамландыра. Янында булган яраткан якыннары яңа иҗади үрләргә күтәрелергә көч бирә. Шуңа күрә җырларын да иң якын кешеләренә багышлап иҗат итә. Күл өстендә парлап йөзә ак кошлар. Синең белән дип язылган язмышлар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле пар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле пар. Бик тә бәхетле пар.
ikkovgina biz birga jonim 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 bitta baxtli bor jonim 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 ikkovgina biz birga jonim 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 bitta baxtli bor jonim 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 ikkovgina biz birga jonim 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 bitta baxtli bor jonim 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 ikkovgina biz birga jonim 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 bitta baxtli bor Газизәне әтиян исе өмет белән киләчәккә планнар құрып яшәргә өйрәткән. Хәзерге вакытта Газизә яңа елны көтә. Планнарында яңа җырларына аранжировкалар ясау, җырлар яздыру, клип төшерү һәм яңа күлмәкләр тектерү. Biz uçraşkan bu minuta tongda atmagan ide. Bir minutka bu dünyada biz baqitli bar idek. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar idek. Bir minutka bu dünyada biz baqitli bar idek. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar idek. Bir minutda ko'zlarimiz uchrashib tanishdilar. Bir-birsidan ayrilolmay yaratib qavishdilar. Bir minutga bu dunyoda biz baqitli bar edik. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar edik. Biz baqitli bar edik. Bir minutun qavuşuvi мәңгілік bo'lsin edi. Yuraklarida umrlikka naqadar bo'lsin edi. Bir minutga bu dunyoda biz baqitli bar edik. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar edik. Bir minutga bu dunyoda biz baqitli bar edik. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar edik. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar edik. Suyib to'ymashar edik. Алдагы җырчыбызны беренче чиратта тамашачылар илһамландыра. Әгәр минем җырларымны тыңлыйлар, клипларымны карыйлар, димәк мин иҗатымны дәвам итәргә тиеш, ди Рамил Динмөхәммәтов. Җырчыбызның клибына күчеп, лаеклы урынны тапшырыр вакыт.
Ағам яшисің сен Қышылармың ішінеді Таңнарың алланып атсын Тыныш болсын кешіңеді Көңілге жыр-жырларға мұң Бирәсің шымайылығам Исмен қошып жырласам да Түгәрәкләнә дүниям Көңілге жыр-жырларға мұң Бирәсің шымайылығам Исмен қошып жырласам да Түгәрәкләнә дүниям Жандарны иркәләп исә Йымшак ефәк җилләре Ашык йөзле тәмле сүзле Ак яулыклы әбиләрең Күңелгә жыр-жырларга моң Бирәсең шимайылыгам Исмен кушып жырласам да Түгәрәкләнә дөньям Күңелгә жыр-жырларга моң Бирәсең шимайылыгам Исмен кушып жырласам да Түгәрәкләнә дөньям Үзең кечкенә булсаң да Халкың синең төшкенә Кулларында ут уйнап та Булып торсын эшкенә Күңелгә жыр-жырларга моң Бирәсең шимайылыгам Исмен кушып жырласам да Түгәрәкләнә дөньям Күңелгә жыр-жырларга моң Бирәсең шимайылыгам Исмен кушып жырласам да Түгәрәкләнә дөньям Исмен кушып жырласам да Түгәрәкләнә дөньям Түгәрәкләнә дөньям Узган атнаның премьерасын мөгаен онытып та өлгергәнсездер. Димәк, карыйбыз һәм TNTV телеканалының рәсми сайтына кирип тавышлар бирәбез. Ә инде безнең иң кайнар яңалыкларны Instagram шелтәрендә, контакт шелтәрендә һәм YouTube каналында күзәтеп барырга мөмкин. Кир, кара һәм безнең яңалыкларны беренче бел. Бір назларды жиғанға өңгәй Нұр беркелә синең йөзеңнән Күпме икән төн йокламый үткән Көннәр әнкәй гомер күзеңнән Әни әнкәй, әнием әнкәйем Ғұрурланып қарайым күзіңе Нишек кенә атасам да сине Бик килешәни үзеңе Син генә бит әнкәй яратасың Ипләп кенә наслап кадерләп Балалардан үзең олылайгаш
Seni de kup kaderler Eniyenke yeniyemenkeyim Gururlanıp varayım kuzene Nişetkine atasam da sine Dikilişeni üzerine Yılmayganda senin yüzlerine Жылылығын шитке қарала Ey bir Allah'ım ғазиз әнкейімні Қайғы сағышlardan арала Әниенке әнкейім Gururlanıp varayım kuzene Nişetkine atasam da sine Dikilişeni üzerine Eniyenge yeniyemenkeyim Gururlanıp varayım kuzene Nişetkine atasam da sine Dikilişeni üzerine Eniyenkey, eniyem enkeye Тапшыруыбызны искә алыр вакыт килеп җитте. Кайсы җырчыбыз бүген нинди позицияны яулаганын исебезгә төшереп китик. Икәүдермеш юлларынан барасы ирең Өмірекке ярымы булып баласы ирең İki adım ayırar izne İki adım Bir gene kat işler idim Senin davşın Sığılıp yalıyım iştesin men Min yanında, nini yanında Ara yakın, emma yırak Yok cevabın Жәйгі ауылы кешлері, шул пішән ислері Йөрәкләрне дәртләндереп, уятадыр хисләрне Шул ауылы кешлері Sular oga, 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 ogamın su yolun taba Karşı yüzüp ogamınlarga yollarım sina taba Жаным, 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 икәүгенә без бергә Жаным, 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 бик тә бәхетле пар Жаным, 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 икәүгенә без бергә Жаным, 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 бик тә бәхетле пар Бик тә бәхетле пар Bir minutqa bu dünyada biz baqatli par edik Bir-birimizga nasib bo'lgan suyuq qiymashar edik Күңелгә җыр-җырларга моң бирәсең шимә елыга
seni Bik kilişeni üzerine Gülnur isimli jırşыбызны яңа үрләрне яуларга уңышлы килеп чыккан мәгънәле җырлар һәм көйләр язу илһамландыра икән. Кәефе килсә төрле тәм-томнар пешерү, өйне җыештыру, хәтта мунча керү дә илһамландырырга мөмкин. Ә безне, тамашачыларны, синең матур җырларың сөендерә. Лаеклы урынны тапшырабыз һәм биредә көтеп калабыз. Алтыннарга теңлибез вакытны, ташкын кебек ярсып акса да, көтә-көтә сизмибез кайчакта, таң артыннан таңнар атса да. Вакытларны ашыктырма дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Вакытларны ашыктырма дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Ашкынабыз, алга ашыгабыз, бар дөньяны килә кочасы. Җиңел генә күккә күтәрелеп, кошлар кебек килә очасы. Вакытларны ашыктырма дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Зәңгәр күктә йөзгән болытлардай, агыла да гомер агыла. Сабыр иткәннәргә бу дөньяда бәхет ишекләре ачыла. Вакытларны ашыктырма дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Вакытларны ашыктырма дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Илһам ул тылсымлы бер халәт. Аны тотып карап булмый. Ул һәр кеше өчен төрле. Ул кешеләрне рухландыра һәм яңа үрләрне яуларга ярдәм итә. Иң мөһиме, аның кадерен белеп яшәргә кирәк. Безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында булдым мин, Зөлфия Гыйльметдинова. Исән сау булыгыз. Пока-пока.